Илнар хәзрәт, Инстаграмга атана баласының фотосын куя. Балага күз тимиме? Бер ханым ирем белән төшкән фотоларны Инстаграмга куйгач, башта ирем авырый башлады, аннары үлде дигән иде. Күз тию кешене кабергә кертергә мөмкинме? Күз тия дип уйласаң гына күз тия диючеләр дә бар, хәзрәт. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Күз тия дип уйласаң да, уйламасаң да күз тия. Ләкин күз тиюнең хикмәте нәрсәдә? Күз тию ул, мәсәлән, син берәр нәрсәне Аллаһы Тәгаләдән дә күбрәк ярату. Яки шушы берәр әйберне, дөньяви әйберне Аллаһы Тәгаләдән, аның диненнән күбрәк якын итү. Я инде шушы дөнья әйбере белән аны яратып, Аллаһы Тәгаләнең диненнән, ахиратыннан ерагаю. Менә шушы әйбер синең уеңда булса, шулай ук күз тиергә мөмкин. Ә инде кешенең күзе ничек тия? Беренче чиракта синең үз күзең тия. Икенче чиракта кеше, мәсәлән, берәр нәрсәне күреп, карале, бу нинди әйбер матур икән, яхшы икән дип әйтә икән, күз тия нәрсәгә? Бу әйбернең матурлыгы, яхшылыгы, уңганлыгы дип әйтик, аның үзеннән дип уйлый ул. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең катнашы юк дип. Шуңа күрә күз тимәсен өчен мәшә Аллаһ дип истәргә кирәк. Ягъни бу әйбер үзеннән үзе матур була алмый, бу Аллаһы Тәгалә шулай кушкан, шулай теләгән дип. Шуның өчен дә мәшә Аллаһ дип әйтү барысын да төзәтә. Шуңа күрә инде балаңны яки иреңне, кемнедер, мәсәлән, син Инстаграмга куйсаң, каядыр интернетка чыгарасың икән, бу аның белән мактану. Шушының матурлыгын күрсәтү. Я булмаса шушы әйбер белән үзеңне дөньяга бәйләү була. Аллаһы Тәгалә үз чиратында шушы әйберне синнән алырга, я булмаса әйтик инде шушы әйберне халак итәргә, авыртырга, ямьсез әйтергә бик тә мөмкин. Шуның өчен дә сак булырга кирәк. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәгаләне, аның динен бар нәрсәдән дә өстен куярга кирәк. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең дине өстен булса, ул чиракта инде күз тимәячәк һәм кеше күзеннән сакланыр өчен шулай ук ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дип әйтеп йөрергә кирәк.